Сәлем, сезнең белән мин Галия Гермиона Грэнджер. Зур дөньяга рәхим итегез. Мин вакытның бәясен беләм. Шуңа да озак сөйләп тормыйм. Киттек. Алхамора. Бу дөньядагы иң җитез җәнлек гепард. Табышы артыннан шапканда, аның тизлеге сәгатенә 115 километрга җитә. Гепардлар писләргә охшаган, чөнки алар ярак туганнар. Гепардны зур песи дияргә дә була. Аның авырлыгы 60 килограммнан да артып китә, а буе метр ярым шамасы. Телисезме, мин сезгә гепардның ни уйлаганын күрсәтәм? Лигелеменс. Күрәсезме, бу гепард антилопа турында уйлый икән. Гаҗәп түгел, гепардның төп азыгы антилопа, газель һәм куян. Юк, кызыл футболка кигән кара чәчле малай, син дөрес уйламыйсың. Газель бу очракта автомобиль түгел, ә җәнлек. Гепардны леопардтан айыра беләсезме? Бу бер дә авыр түгел. Гепардның башы леопардныкыннан кечкенәрәк. Күзләреннән авызына таба күз яшына охшаган кара сызык төшеп китә. Гепардлар бер-берсе белән сөйләшкәндә, песиләр кебек мураулыйлар. Ишетәсезме? Хәзер тыңлагыз. Сомырыз! Гепардларның төп дошманы кеше. Бу җәнлекнең матур яңы күпләренә кызыктыра. Ә сез гепардларга тияргә җыенмысыздыр бит? Карагыз аны. Нинди әпсен? Укырга белермен. Ә бүгенгә беткән күз.